Хәзер барсы хакында да тулырак. Районыбыз кырларында урак өсте дәвам итә. Игенчеләр көнне төнгә ялгап эшлиләр. Яз һәм җәй башындагы һава торышы борчуга салса да, иген уңышы канәгатьләнерлек. Шул ук вакытта киләсе ел уңышы өчен дә нигез салына. Чәчүлек орлык сыйфатының нинди булуына Россельхозцентр белгечләре зур өлеш кертәләр. Райондагы һәр басу алар контролендә. Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең саба бүлекчәсе белгечләре бу көннәрдә басуларны апробациялау эшләрен төгәлләде. Апробациялау исә орлык чәчүлеген, аның сорт чисталыгын, үсемлекләрнең типиклыгын, авырулар белән зарарлануын һәм куркынычларның зыян китерүен билгеләү максаты белән кыр шартларында тикшерүдән гыйбарәт. Һәр 50 гектарга 10 участок билгеләнеп, шушы параметрлар буенча бәяләнеп, кыр журналына тутырыла. Шулай ук моның өчен телефонда махсус программада эшләнгән. Һәр басу буенча мәгълүматны шул программага кирип тә карарга була. Бу басуны алсак та, башка басуны кушып әйтсәк тә, быел, конечно, күбрәк куркытты. Но мин әйтергә, бу семәнә басу булгач та әйбәт инде, потому что семәнә басуына яхшырак карау кирәк. Но в общем алганда дагы урожайность әйбәт булгач, бөтенебезгә шатлык инде. Әйбәт дип хәзерге вакытта уртача дип санала инде, 30 тирәсе булачак. Күп җирдә шулай. Шуның өчен сокланудан башка бер нәрсә бу басулар белән. Орлыкта булачак икән, Аллаһка шөкер. Теге курыккан орлык булмас дигән куркулар артта калды, ансәбәт булды инде. Елдан ел урта сабаның орлыклар үстерә торган басулар инде. Монда опытный участокларда була, шуның өчен монда туфрагы да гына әйбәт, Аллаһка шөкер. Теге шүптән дип әйтәм инде, шүптән андай әйбердән орыну кирәк безгә гыла. Урожайностьтан да важно. Бүтән засорительләр булмавы. Орлыкчылык күзлегеннән караганда инде. Күрәсез, монда овсюк та юк, билчән дә юк монда. Россельхозцентрның Саба районы бүлекчәсендә эшләүчеләр семенәгә алына торган басуларны йөреп чыкканнар. Хәер, аларның эше булар белән генә шикләнми. Амбарларның торышын да контрольдә тоталар. Орлыкларны лаборатория шартларында тикшергәч, хуҗалыкларга рекомендацияләр дә бирәләр. 3700 тонна орлыкны тикшергә тиеш. 4500 гектарда апробациялар үткәрергә тиеш һәм 65 мең гектарда үсемлекләрне җәй буе, кыш буе мониторинг үткәреп торырга тиеш. Бу задание безнең төп безнең инде эш безнең. Басуларга килгәндә, в основном инде яз көне күчини вакытында да бетрәк инде шүкләрне каршы көрәш буларга кирәк була, бик каты гына вакытында үткәрергә кирәк, чөнки иртәрәк эшләсәң моны шүблән битереп булмый, соңра калсаң уже культура үсемлекләргә зыян китерә мөмкин. Аннан соң инде безнең ерта язда курткыч бөҗәкләр үзләренең башка каталары инде, анда аларга каршы әгәрдән аларның порог дип әйтәбез инде. Артык порогтан узып китәләр икән, без анда агу белән креатив булабыз инде. И аннан соң безнең үсемлекләр уже трубкование вакытына китә башлагач, болезньлар, авырулар башка ката. Һәм аларны да без исәпкә алырга тиеш, әгәрдән алар туры шулай ук нык көчәйеп китәләр икән инде, туры без аларга каршы эшкә тиеш булабыз. Хәзерге вакытта районыбыз хуҗалыкларында актив рәвештә көзге уҗым культураларын чәчү өчен орлыкларны чистарту һәм калибровкалау эшләре бара. Шул ук вакытта алдагы ел уңышына да нигез салына һәм орлыкларның торышы буенча Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Саба бүлекчәсе белгечләре биргән киңәш тәкъдимнәргә таянучылар оттырмаслар.